Мамадыш оқучылары иң югары нәтиҗәләргә махсус әзерләнә. Гомуми белем бирүдән тыш район башлыгы тәкъдиме белән алар өчен 3 муниципаль проект эшләнгән. Бу яшьтәшләреңнән өстенрәк булу мөмкинлеге. 2013 елда районда фән олимпиадаларында 20 укучы җиңүче һәм призер булса, узган уку елы нәтиҗәләре буенча алар 119. Мамадыш проектлары турында тулырак хәбәрчеләребез җиткерә. Мамадыш мәктәпләрендә укучы һәр баланың мәктәп эскәмиясеннән үк төрле һөнәр нигезләрен белү мөмкинлеге бар. Җирле кирпеч заводына, сөт продукциясе һәм сыр җитештерү цехларына, тегү предприятиесына экскурсиялар оештырыла. Бу проект укучыларыбызга, район укучыларыбызга алдага табан инде һөнәр сайларга икәненә ярдәм итәләр. Алар тормышка яраклашып чыгалар мәктәп стеналарыннан һәм дә инде үзләре тормышта югалып калмас өчен бу проект кече яшьтән башлап мәгълүмат бирә дип уйлыйбыз. Нәтиҗәләр әйбәт. Анастасия Костина районның гына түгел, бөтен республиканың горурлыгы. 2 ел рәттән ул мода технологиясе компетенциясендә Junior Skills милли чемпионатының көмеш призеры. Мы должны нарисовать эскиз. Башта билгеле бер кисәкнең эскизын ясыйбыз. Аннан соң мөстәкыйль үрнәк ясарга кирәк. 5 сәгать эчендә без аны тегәргә тиеш. Муниципалитетның икенче нәтиҗәле проекты сәләтле балалар. Ул узган елның көзендә башланды. Проектның нәтиҗәләре нәкер килсәк, безнең 14 елдан бирле олимпиадабызның төрле югарлыктагы олимпиада нәтиҗәләре инде 4-5 мәртәбә артты. Һәм бу олимпиадаларда гына түгел, безнең бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләрендә дә һәм башка бик күп төрле конкурсларда да безнең нәтиҗәләребез күренә. Бу асылда репетиторлык охшаган, ләкин кылачлырак мәҗбүри программадан тыш Мамадыш укучыларының барысы да математика, рус теле, җәмгыять белеме һәм башка бик күп фәннәр буенча тирәнтен белем ала. Инглиз телендә барган химия яки физика дәресләре белән монда беркемне дә гаҗәпләндереп булмый. Гәрчә моны бары тик махсус мәктәпләрдә генә күрергә мөмкин. 2нче Мамадыш лицее академик Камил Вәлиев исемен йөртә. Зур галимнең кечкенә мәктәп музее лицейда укучыларга начар укырга ярамый дип искәртә сыман. 4нче Мамадыш мәктәбе спорт буенча районда иң данлыклысы. Ул Олимпиада 100 спорт сәламәтләндерү фестивалендә актив катнаша. Бу тренировкалар һәм ГТО нормаларын тапшыру дигән сүз. Муниципаль проект шулай ук район башлыгы карамагында җиңүче укучыларны бүләкләүдә традициягә кергән. Йомгак ясалганнан соң Анатолий Петрович иң яхшы спортчыларга акчалата призлар булдырган. Фестивальдә 13 спорт төре бар. Я всегда говорю, это сам. Мин һәрвакыт Мамадышның бай булуын әйтәм. Безнең төп байлык тырыш халкыбыз. Бу яшь буынның гомуми укыту программасыннан тыш олы тормышка ничек әзерләнүенең бер мисалы. Чөнки алар иртәгә районның тарихын һәм үсешен дәвам итәчәген аңлый. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.